Бүгенге көзге иртәдә үзенең матур туган көнен Яңа Зимница авылында гомер кичерүче якын кешебез, яраткан әниебез, әбекәебез Разия Усман кызы Забирова да каршылый. Дип язалар әлеге хатны Хвалынск шәһәреннән Бахтияровлар гаиләсе. Кызы Асия, кияве Рушан, оныклары Раил, Наил һәм Руфина. Возрождение бистәсеннән Забировлар гаиләсе. Улы Ринат, килене Наилә, оныклары Ринат, Розалия, Алсу һәм Марат. Яңа Зимница авылыннан кызы Рәхинә. Әниебез безнең ишле гаиләдә икенче бала булып дөньяга туа. Бик иртә сугыштан кайткан әтиләре саулыксыз, бер аяксыз калу сәбәпле гаиләдәге авырлык, хуҗалыктагы эшләр барысы да аларның җилкәсенә төшә. Дөньяны тартып алып барыр өчен мәрхүмә Мәйзә әбиебез үзендә, балаларын да кызганмыйча көне-төне эштә үткәрергә мәҗбүр була. Әйе, бер кисәк ипине 7гә бүлеп ашауларын исенә төшереп, авыр чаклар түгел, рәхәт чаклар иде әниебез. Улыгаеп җиткәч, туган йорттан берәм-сарам балалар таралашырга тотына. Безнең әни дә үзенең тиң ярын, әтиебез Забиров Рәшитне табып, гаилә кора. Бер артлы без балалары туабыз. Бу йортта да ул армы-талмы хезмәт куя. Балаларым ашасын, эшсен, кешедән ким булмасын дип, әти белән икәү бергә эшлиләр алар. Кызганыч ләкин, әтиебезнең генә гомере әзрак кыскарак булды. Әниебез ялгыз калып, югалту кайгысын авыр кичерде. Ләкин без хәзер үзебез дә олы кешеләр. 5 дистәне тутырып тормыш куабыз. Әниебез генә безнең өчен һаман яшь шикелле. Көн сайын иртә уянып Алладан берне сорыйбыз. Я Раббым, әниебезгә тагын саулыклы гомер бирсәңче дип. Туган йортыбызга кайтып керер өчен син бар чакта без бәхетле әни. Бүген синең туган көнең, шуңа күрә теләк бәйләмендә аның иң зурысы исәнлек, иман байлыгы. Калганы барысы да булдырдың инде син. Иннәренә толымнарын үреп, 2 якка салып төшергән. Түбән генә аппак баш яулыгын төшереп-лә әнкәй бәйләгән. Сөялләнгән куллар мине назлый, җыерчыклы йөзе елмая. Нинди бәхет икән, үзем улыгайгач, һаман миңа әни елмая. Бүген сине котлар өчен килдек, балаларың, ни бар оныклар. Раббым үзе сине, изгелеген кылган өчен әле олылар. Шәй табыны кырып, йөгереп йөри, нидер сөйләр өчен ашыга. Нинди бәхет, капка ачылуга, әни чыгып баса каршыга. Я Ходаем, күпсенмә бәхетне, яшәт әниемне 100гәчә. Бәйрәмендә теләп изге теләк, кайтсын игелегең меңнәрчә. Хөрмәтле Разия Усмановна, бала аныкларыгыз бары сезгә дип алдагы җырны сайладылар. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле. Uzak күрми торсам, күңелеме тула, Кошар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Әни бәгырем диеп, кадерләп
Yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşemiz. Balalarım gazizlerim diye hamanda koyğırtıp yaşaysın. Bulaşasın, tırışasın bilsin, bizning için varsın eşliysin. Kaderlep yaşaybız. Yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşemiz. Бәхет, шатлык, куанышта яшәп, балкып килсен гомер язлары. Олы хөрмәт хисе белән бәйләп, теләк тели улың һәм кызларын. Бәгърем дие, кирәк һәр чак әйтер сүзләрен. Кояш кебек гөлдә шулай балкып торсын нурлы йөзләрең. Кояш кебек гөлдә шулай балкып торсын нурлы йөзләрең. Балкып торсын нурлы Разия Узман кызы Забирова хөрмәтенә безнең почтада тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы Электросталь шәһәреннән апасы Рәшидә, Яңа Зимница авылыннан сеңелләре Хадиша, Расимә, Тольятти шәһәреннән сеңелләре Эльмира, энесе Иршат, Сызрын шәһәреннән энесе Рушан, Ирек, Иске Кулаткадан сеңлесе Мәрьям гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Гомере буе безнең өчен иң олы булган өрнәгебез, иң яраткан, иң кадерле апабыз, әбикәебез. Менә кабат көзләр сиңа бер ел исте. Моңсурак бу хакта уйлагач, ләкин шул ук вакытта шатлыклы да бу хәл. Кадерлебез, сине авылда гына түгел, районыбыз күләмендә дә белмәгән кешеләр бик аздыр. Аллаһы Сүбханәһү ва Тәгаләнең тугры юлыннан барып, кушканнарын үтәп, тыйганнардан тыелып, бик матур гомер кичерәсең. Аллаһка шөкер, үткәргән мәҗлесләрне башкарып, авырап киткән чакта халыкка ярдәм итеп, бары тик Ходай ризалыгы өчен яшәп киләсең. Кадерлебез, син безне барыбызны да бергә җыеп, бергә, бердәм итеп тота торган якыныбыз. Гомере буе колагыбызда синең васыятың чыңлар. Әгәр сәбәп табып, туганлык арасын бозсагыз, бәхилләмәм диясең иде сиңгел. Без бу сүзләреңне онытмыйча, бар туганнар белән дә тату яшәргә омтылабыз.
Кадерле без, туган көнең белән котлап, сиңа ихластан үз аягыңда, кеше кулына калмыйча, 100 яшеңә кадәр барып җитүеңне телибез. Иманың камил, саулыгың кырыштай булсын. Без сине бик каты яратабыз. Кавмыбызның башлыгы, яраткан син апабыз. Бүген теләкләрне эзләп, аптыранып калабыз. Теләр идек теләкләрен, ләкин бик аз тоела. Сизәсеңме? Агачлардан бар яфраклар коела. Синең дә көзләр сыман ук картлыгың килеп җитте. Авыр, кайгылы мизгелләр барысы артка китте. Хәзер инде оныкларың бәхетенә шатланып, әкрен генә йөрисең син, горур һәм канатланып. Көн буена бер булса да шалтыратмый калмыйбыз. Синең хәер фатихасыз бер эшне башламыйбыз. Киңәшләрең безнең өчен бик кирәкле, кадерле. Синдәй гүзәл кешеләрне очратулар икеле. Кытлы булсын якыныбыз, матур туган көннәрең. Безнең бәхеткә дөньяга аваз салган мәлләрең. Кадерле Разия Усмановна, якыннарыгызның хөрмәткә тулы хатын, күркәм җыр дәвам итәр. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле. İngen nigezlere Bilmem kaçan miken salıngan Uzun bilen birge qartayganıdır Kalışmayım deyip sinin артыңнан İşek aşıp kilep kirsem eğer Her şağın tuğla nur bular Çünkü şuşu ide dağlarım Ebisinin tilden unutular Uzgaltmağız desin üzüyümden Bu nigizde uzdığım erim Payşanğına güclep turgan idi Yaşap kaldın hazır bir üzüm İşek aşıp kilep kirsem eğer Her şağın tuğla nur bular Çünkü şuşu ide dağlarım Ebisinin tilden unutular Yuvatırday sözler tamah bulmay Elle indi tilim beylengen Yaşağında kalın tılımlarım Bugün akmamakka eğlengen İşek aşıp kile